Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без хатирәләр белән яшибез. Инде хәбәр иткәнебезчә, 1970 елда ТССРның 50 еллык юбилеена Казан телевидение студиясе документаль фильмнар төшерде. Менә шундый бүлмәләрдә студияның иҗат төркемнәре шау-гөр килеп, тарих өчен архивны файдаланып 5 серияле Совет Татарстаны исемендә телевизион документаль фильм эшләде. Бүген сүзебез шул фильмнар турында булыр. Әлбәттә, фильмнардан үзекләр дә тәкъдим итәрбез. Иң мөһиме, шул вакытларга кайтып, хатирәләрне барларбыз. Ә хәзер фильмга күчик. Мен 921 елның җәе. Корылык. Идел буе зур афәткә дучар була. Ачлык башлана. Картлар 1891 елгы ачлыкны искә алып, кайгыга баттылар. Кабатланыр микәнни? Шалдыдан бер крестьян хатыннан үзек. Ачлыктан кулда балалар, картлар, яшьләр барысы да үлә. Без башка иген уңган җирләрдән ярдәм көтәбез. Казанга сәламәтлек саклау халык комиссары Николай Симашко җитәкчелегендәге ярдәм итү комиссиясе килеп төшә. Были открыты 1,5 миллион халык өчен 7000 җәмәгать ашханасы ачыла. Республика 6 миллион пот азык-төлек, 10 миллион пот сортлы ярмалар кабул итә. Халык авыр тормышка түзә алмыйча, туган җирләрен ташлап китәргә мәҗбүр була. Ул елларда 200 мең кешене Украина, Белоруссия авыллары кабул итә. Шулай итеп, төрле халыклар арасында дуслык җепләре сузыла. Гражданнар сугышыннан соңгы авыр вакытларда Ленин илнең киләчәген уйлый. 1921 елның язында Ленинның социалистик төзелеш хакында планы барлыкка килә. 10нчы съездда ашлык белән түләүне салымга алыштыру турында карар кабул ителә. Шулай итеп, икътисади сәясәтнең яңа чоры башлана. Авыллар уяна, сату алу эшләре җанлана, сәнәгатьне үстерер өчен ил көч туплый. По плану Гойлоро вступила в строй первые электростанции в Казани. Казанда беренче электростанциялар төзелә. Завод-фабрикалар эшли. Трамвайлар йөри. Шәһәр тормышы яхшыруга таба бара. Первые спортивные команды. Моржи этого слова. Беренче спорт командалары барлыкка килә. Моржлар. Бу сүз телдә булмаса да, салкыннан курыкмаучылар су куена. Наданлыкка каршы эш алып барыла. 6 ел эчендә 200 мең кеше укый яза белергә өйрәнә. Революция кадәр университетта түбән катлам балалары белем ала алмый. Анда нибары берничә бай татар гаиләсенең балалары гына укый. Совет властының беренче 10 еллыгында Казан югары уку йорты меңләгән югары белемле белгечләрне укытып чыгара. Республика үзенең милли кадрларын үстерә башлый. Бу
Көнчыгыш берлеге делегатлары. Алар арасында татар хатын-кызлары да бар. Элек хукуклары булмаган татар кызлары мөселманнар арасыннан беренче булып үз хукукларын яклау өчен көрәш башлыйлар. Яңа тормыш төзүдә катнаша башлыйлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, рәхмәт сезгә бергә булганыгыз өчен. Тарихны менә шулай бергәләп барлау күңеллерәк бит. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Булганның кадерен белеп, бәрәкәтне югалтмыйча үзегезне саклагыз. Хәтерне саклагыз.